Кашкатау итәгендә узучы Питрау бәйрәме 20 елдан артык инде зәйлеләрне үзенә җыя. Башкала кунакларын ипитоз белән каршы алалар, изге чишмә суы белән сыйлыйлар. Рәхим итегез Питрау бәйрәменә, Питрау аланына. Безнең изге чишмә суларыннан. Бәйрәм чарасы нәсел тамырлары дип исемләнгән театральләштерелгән тамаша белән башланды. Питрау урып җыю алдыннан рәхәтләнеп бер ял итеп алу бәйрәмедә. Район башлыгы да үзенең чыгышында шуны ассызыклый. Басуларда мул иген өлгереп килә. Районыбыз хезмәтчәннәренең 40 000 гектар җирдән бөртеклеләр уңышын җыеп аласылары бар. Питрау сезне тагы да зуррак эшләргә, изге гамәлләргә рухландырсын. Киләчәктә дә хезмәт кешесен зурлап, тырыш хезмәтебезнең нәтиҗәсен күреп, бергә ярдәмләшеп яшик. Илләребез тыныч, күгебез аяз, табыннар мул булсын. Питрау мүбәрәк булсын, бәйрәм белән дуслар. Питрауда озын-узак гомер итүчеләр, күп ел бергә яшәүчеләр, яңа кавышучылар, яңа туган балалары булган гаиләләр хөрмәтләнде. Бүләкләү тантанасында көрәш буенча дөнья беренчелеге җиңүчесе Җәмил Ибраһимовка район башлыгының мактау грамотасы, аның остазы Айрат Минхаҗевка Татарстан рәисе рәхмәте тапшырылды. Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Минхаҗев Айрат Рәшит улы, Зәй муниципаль районының Зәй спорт мәктәбе муниципаль бюджет учреждениесе тренеры. Төп сәхнәдә җыр биюләр, бәйрәм котлаулары яңгыраса, икенче урында Питрау шибәре бәйгесе гөрләде. Таләпчән жюри Кабанбастрык авылы кызы Олеся Дмитриеваны җиңүче итеп билгеләде. Бәйрәм программасы гадәттәгечә бай эчтәлекле, монда теләгән һәркем үзен нинди дә булса бәйгедә сынап карый ала. Питрау кунаклары халык уеннарында, спорт ярышларында актив катнаштылар. Аланның бер мәйданында татарча көрәш тәгәрләде. Бигрәк тә Акдәдәй, Моңлы тавыш, Питрау себеркесе бәйгеләрен халык үз итте. Һәрберсенең себеркесен карыйбыз һәм кайсы җиргә файдалы икәннәрен алар аңлатырга тиешләр. Боксер осталары ясаган фигуралар зәйгә истәлеккә калды. Татар эстрадасы артистлары үзләренең матур җырлары белән тамашачыны сөендерде. 2023 елның Питрау бәйрәме традицион учак тирәсендә дәвам итте. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.